Минем Идил журналында кире кайту дип аталган гениаль моңарчы татар әдәбиятында булмаган дахи әсәрем чыккан иде. Шулай ул чыкканнан соң бер иҗатчылар бик каты әсәрдән көнләштеләр буга инде үзләре андый әсәр яза алмагач. Менә шуңа күрә мине монда судка чакырдылар, менә килеп утырганда козгыннар шикелле утыралар. Килеп җиткәннәр, чукырга әзер торалар, бөтен сәгатьтә яңадан киләләр. Мин бик нык үземне якларга әзерләнеп килдем. Нишләп инде мин үземнең шундый дахи әсәремне кимсетергә ирек бирергә тиеш. Минемчә, ул әдәбият дәреслекләрендә урын алырга тиеш. Быел ук, инде киләсе елда әдәбият дәреслекләрен яңадан чыгарсыннар. Мине акларга җыенмаслар дип уйлыйм, чөнки менә гаепләүченең йөзеннән күренеп тора, аның нинди итеп карап утырганнары, карашларыннан. Һәм минем шулай ук ниндидер бер билгеле бер теге шикләрем дә бар, ни өчен суд карарының шундый булачагына. Шуңа күрә мин үземне акларлар дип уйламыйм. Әгәр аклыйлар икән инде, ул бу әсәрнең минем сүзләремнең хаклыгына бер дәлил булачак. Казыйны мин беләм, билгеле, казыйны белмәгән кеше монда юктыр инде. Мин казыйга ришват бирмәдем, билгеле. Мин теге ришват биреп хәл итү якында түгел үзем. Һәм казыйны сатып алырлык зур акчалар кирәктер дип уйлыйм мин. Бүтән нәрсәне акча хәл итә, мин килешәм. Юк, гадел хөкем булыр дип мин нишләптер уйламыйм. Әгәр булай икән, билгеле бу билгеле бер мөгъҗиза булачак минем өчен. Мин бүгенге суд утырышына яклаучы буларга килдем. Шул ук вакытта билгеле әлеге утырышта катнашучыларның һәрберсенең позициясын аңларга, шуңа төшенергә дә телим. Беренче буларак билгеле инде гаепләнүчегә сүз биреләчәк. Миңа калганда гаепләнүчегә әлеге хикәя күпме дәрәҗәдә нигез бирә. Бердән ул татар укучысы гадәтләнгән реалистик һәм романтик сүрәтлелектән читкә китә. Безнекеләр өйрәнгән бит инде алар. Һәрвакыт сәбәп, нәтиҗә булырга тиеш. Башкача булса, бу ышандырмый, алай буламыни, һәм башка шулай дип кабул итү бар. Икенчедән, сүрәтләнгән вакыйга үзе һәркемне сискәндереп җибәрә, куркыта, ниндидер бер халәткә кертә. Билгеле, әлеге китапны мин якларга килдем, һәм мин аны яклаячакмын дип уйлыйм. Шуңа күрә дә судның карары әлеге китап авторы файдасына, ягъни безнең файдага булачак. Шул вакытта әлеге әсәр әле мәктәп дәресләрендә урын ала алмас. Һәм билгеле дәрәҗәдә алырга тиеш тә түгел. Чөнки ул әзерлекле укучыга атап язылган. Менә мин алдарак әйтеп киткән әлеге сәер күренешләр, ниндидер үзенчәлекле сүрәтләр, ниндидер модернистик алымнарга таянып язылган әсәрне әле мәктәп укучысы бөтен тирәнлегендә кабул итеп битерә алмас дип уйлыйм. Кабат әйтәм, монда сүз бара язучының чын барлыкны, гыйбрәтле, үзенчәлекле бик күпләр кабул иткән, формадан читкә киткән чаралар белән чагылдыруы турында бит. Иң көчле аргумент ул әлеге әсәрнең инде бүгенге көндә бәхәс уятуы, укылуы. Аның суд утырышына чыгарылуы үзе инде шактый сандагы укучы тарафыннан укылганлыгын, кызыксыну уятканлыгын, бәхәскә китергәнлеген күрсәтә. Китапның төп максаты шулда. Ул укучыны бәхәсләштерә икән, димәк аның бәхәсләшергә нигезе бар. Бу инде зур табыш. Рәмис Латыпов кире кайту хикәясе өчен гаепләнә. Аның бу әсәрендә бу әсәре хоррор стилендә язылган, хоррор жанрында язылган. Һәм без аны гаепләү барышында аңа филологик анализ ясаячакбыз. Филологик анализ вакытында аның әсәренең уңай һәм тискәре яклары билгеләнәчәк. Һәм ике якта бизмәнгә салынгач, инде аның нәрсә өчен гаепләнүе шунда күренәчәк. Бу очракта минем өчен хоррор жанрында әсәр язу белән кызыклы. Чынлыкта ул хоррор популяр әдәбият үрнәге. Татар әдәбиятында массачыл популяр әдәбиятны пропагандалау
Аның өчен бу безгә плюс булырмы, минус булырмы, анысын вакыт күрсәтер. Басыгыз, суд керә. Отырығыз. 9 сентябрь 2021 жыл Татар китабы йорты, сағат 15, Қазан шәһәре, Островский урамы 15-ші йорт. Татарстан Язучылар Бірлігі һәм Идел журналы қаршында ұйыштырылған Татарстан әдәби суды отырышы Рәмис Латиповның кері қайту деп исемләнгән хикәсенә қарата қозғатылған ішіне тикшерә. Ғайыпләнүче зинһар тұрып басығыз, өзігіз белән таныштырығыз, исемегіз, фамилиягез, әтигезнең исеме һәм башкалар. Латипов Рәмис Нурмөхәммәт улы, нинди мәгълүматлар сагын кирәк? Туган урынығыз, Туган урын Арча районы, Яңатна авылы, туган вакытыгыз, 11 июнь 77 ел. Эш яки уку. Эш урыны Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сораулар бармы гаепләнүчегә карата? Нинди сораулар моның тормышына карата, иҗатына карата, нинди кызыксынган сорауларыгыз бар, бирә аласыз. Рәхим итегез. Сораулар булмаса, инде дәвам итәбез утырып. Сораулар булмаса, җинаять эше белән таныштыру өчен сүз гаепләүче Ландыш Әбүдаровага бирелә. Сорауың бармы? Әйе, Әйдә, әйт. мин отвод белдерәм. Нәрсәгә? Менә бу эш белән танышканда, сез Ландыш Әбүдарованың эшен карагансыз берничә ел элек. Әйме? Һәм аны Рифа Рахман бик нык тәнкыйтьләгән, шуңа карамастан сез аны яклагансыз. Һәм миндә шундый шик бар сезнең арагызда, ниндидер теге үзара элемтә бар дигән. Сез инде ягъни аңа ниндидер юл куйгансыз, ниндидер сәбәпләр аркасында. 10 ел элек булган ул әдәби судта Рабит абыйшыннан да казый иде. Ничектер мин анда казый ягыннан яклауда, гаепләүдә сизмәдем, чөнки гаепләүчеләр һәм яклаучылар анда бүтән кешеләр иде һәм миңа калса ул вакытта казый гадел хөкем чыгарды. Шик белдергән икән инде, димәк, нәрсәдә булса бар дигән сүз, анда кыштырмыштырында взяточничество, анда бит коррупция булырга мөмкин име? Әйе. Андан соң дөресен генә әйткәндә, инде бу безнең бит инде ничек дип әйтим, аны шаяру дип әйтсәң ярамый, инде шаяру суты дип бит, ул җитди зәвыкны юнәлтә торган әйбер бит. Шуңа күрә бу мәсьәләдә ул кадәр үк җитди эшләр белән шөгыльләнмәбез без. Кем күпме биргән, кем күпме алган, кем белән дус булган. Шуңа күрә сезнең әсәрне тикшерү миңчә дәвам итәргә тиеш. Казый гаепләүчегә сүз бирелә, менә ул сүзен әйтер. Хәерле көн, хөрмәтле казый, хәерле көн. Суд утырышына килгәннәр. Рәмис Латиповның кире кайту хикәясенә мин беренче чиратта филологик анализ ясармын, объектив булыр өчен. Әлбәттә, моны аннары үзегез хәл итәрсез, гаепләү акты итепме, яклау акты итепме, ничектер кабул итүне. Кире кайту хикәясе хоррор жанрында язылган әсәр. Хоррор сүзе инглиз теленнән курку, кот алыну дип тәрҗемә ителә. Ягъни бу жанр укучыга эмоциональ тәэсир итүне максат итә һәм массачыл популяр әдәбиятның бер төренә карый. Хоррор жанрында язылган әсәрләрнең сюжеты кагыйдә буларак түбәндәгечә корыла. Килде, күрде, коты алынып курыкты, үлде, үтерде, яңадан терелеп кайтты, үтерде, үлде. Бүген безнең хөкемгә тәкъдим ителә торган хикәя дә әлеге кагыйдәдән чыгарма түгел. Назгөл исемле кыз бала авылга кайта, таң белән монча керә һәм анда истиеп мәрткә китә. Әти-әнисе тәҗрибәсез фельдшерның сүзенә ышанып, аны үлде дип уйлый. Мәетне күмәргә зиратка алып баргач, әтисе Фарук кинәт кенә аның каберен ачык калдыру фикеренә килә. Мулла Хайдар мөселман йолаларына туры килмәсә дә, моңа ризалык бирә. Кыз аңына килеп, мен бәләләр белән авылына кайта, кайгыдан тилерер чиккә җиткән ата белән ана кызның ярдәм сорап кычкыруын саташу дип кабул итә. Бу юлы кыз чынлап та үлә. Әтисе белән әнисе үлмәсәләр дә, финалда аларның инде фаны дөньяда тулы канлы кешеләр булып яшәмәячәге аңлашыла. Автор әсәрендә хоррор элементларын жанр таләпләренә туры китереп, гротеск дәрәҗәсенә җиткереп куерта.
Чөнки хоррор фантастиканың бер төре буларак, анда әсәрнең уйдырма өлеше автор фантазиясының диапазонына бәйле. Ягъни әсәрдә террор элементлары булу автор ихтиярында. Рәмис үзенең әсәрендә эмоциональ тәэсир көчен арттыру өчен импрессионистлик һәм экспрессив алымнарга мөрәҗәгать итә. Шул рәвешле укучысын курку дулкынында, киеренкелектә, фәнни тел белән әйткәндә саспенста тотуга ирешә. Әмма хоррор жанрына хас булганча, Рәмис Латыйпов әсәрендә явызлыкның гәүдәләнеше юк. Төп явызлык кем? Яки нәрсә? Үлемме? Бу җәһәттән автор триллер жанрына якыная, укучысын теге дөнья белән бу дөнья арасындагы кылдан нишкә, кылычтан үткән шик сызыгы буйлап алып бара. Ачык калган кабер сурәте, ноябрьдә чәчәк аткан шомар, саташулы төн, Хәйдәр картның зираттагы ыгы-зыгысы, буларның берсенең дә объектив чынбарлыкка катнашы юк. Бу детальләр автор тарафыннан экспрессия өчен махсус кертелә, чөнки аның максаты укучыны саспенс халәтендә тоту. Асылда әлеге детальләр исән кешеләрнең аңында куркудан һәм кайгыдан барлыкка килгән иллюзияләрнең чын барлыктагы чагылышы гына. Кирәк булса, кеше куркудан һәм кайгысыннан, бу кайгы үлем алдында экзистенциаль куркудан барлыкка килгән абсурдкача барып җитәргә мөмкин. Хикәядә дә вакыт абсурд элементлары күзгә чалынып китә. Мәсәлән, Фарук белән Наҗия колаклары ишеткәнгә ышанмас өчен җан фәрманга тартышалар. Менә Фарук төштә күргәненә ышанып, төндә зиратка бармакчы була. Әмма әсәрне триллер жанрында да язылган дип булмый. Чөнки әлеге жанрда укучы геройларга караганда күбрәк белергә тиеш. Ягъни Назгөлнең исәнлеге, мәрткә генә киткән булуы турында укучы белеп торыр һәм кызның әтисе белән әнисенең кайгыруын, аларның гамәлләрен саспенс халәтендә күзәтергә иде. Әсәрнең хоррор жанрында язылуы дөресрәк авторның әлеге жанрны форма буларак эксплуатацияләве аның кабырчыгы. Авторның укучысына карата корган тузагы. Чынлыкта ул әсәрнең эчтәлегендә яткан социаль проблеманың метафорасы. Иң якын кешеләрнең югалту кайгысыннан исергән ата белән ананың чын барлыгын адекват кабул итә алмауларын, шуның нәтиҗәсендә тагын да зоррак фаҗигага юлыгуларын автор шушы рәвешле эмоциональ сурәт тудыру аша күрсәтеп бирә. Ул төп идеясын берничә тапкыр кабатлый. Әҗәл күрмәгән яшьтә дип әйтерлек түгел инде бу апаларның берсе дә ди ул әсәрнең башында. Яки зиратта курку куткысына бирелгән Хәйдәрнең Аяк уйы да дөрес юлда. Ул гомерендә күпме кабер казыганы бар инде. Ник куркырга, балчык бит инде. Ягъни Рәмис Латыйпов хикәясендә үлем белән күзгә күз бик сирәк очраша торган буынны, экзистенциаль куркудан уяулыгын югалту, үлемне аяк акыл белән кабул итә алмауны проблема итеп күтәрә. Әйтергә кирәк, нәкъ шушы нуктада хоррор жанры татар әдәбияты гасырлар дәвамында суд алып үсешкән ислам мәдәнияте белән каршылыкка керә. Иблис кешенең җанын нәкъ менә курку хисе аша яулар диелә. Димәк ки, кешеләрдә үлемнән курку хисен җиңәрлек иман калмаган. Моны авторның көчле позиция итеп беренче җөмләсен Коръән аятыннан башлавыда, алдагы җөмләләрдә мәрхүмнең җан тынычлыгы өчен укыла торган Ясин догасының ритуал функциясын башкару гына аңлашылачак. Соңыннан каберне ачык калдыру эпизоды да дәлилли. Ислам динендә үлем Аллаһ Тәгалә катына кайту. Бер тормыш бетеп, икенче тормыш башлану. Шуңа күрә иманы нык кешеләр аны сабырлык белән кабул итә. Әсәрнең көчле позиция итеп чыгарылган исеме кире кайту. Моңа ишарә буларак укылырга мөмкин. Кайту сүзе белән генә белдергән булса, укучы Назгөлнең әти-әнисе янына терелеп кайтуы дип кабул итәр иде. Тагын бер дәлил әсәрнең хронотопы. Әсәрдә сурәтләнгән вакыт ноябрь айы. Ноябрь кара күз айы, елның иң караңгы чоры. Автор күз караңгылыгы аша готик романнар караңгылыгын кабатлый. Ә менә әсәрнең пространствосы татар авылы, татар зираты, Мунча авылын калышлый. Татар авылы, хәтта зират әлегә кадәр татар әдәбиятында илһам ала, көч җыя торган урын буларак күзаллана иде. Без аны русча место силы дип әйтәбез. Буларның барысы да хәтта акчача батып торган шомырт агачы да милли әдәбиятның образлар системасында репрезентатив образлар буларак калыплашкан. Рәмис Латыйпов хикәясендә нәкъ менә аларның демифологизациясе, аларны эскатологик атмосферага төрү әсәрдә декаданс башлангычлары барлыгын искәртә. Моның белән мавзу ахыр чиктә үлемне эстетизацияләүгә, романтикага китерү ихтималы бар. Әдәбиятта әлеге күренешләр, ягъни үлемне, явызлыкны, курку кебек инстинктив эмоцияләрне эстетизацияләү, галимнәр билгеләвенчә декаданс мәдәнияте активлашуны аңлата. Бу әле безгә кирәкме? Рәхмәт, инде хәзер сүз яклаучы Әлфәт Закирҗановка бирелә. Рәхим итегез. Игътибар сездер, безнең гаепләүче үзенең чыгышында Рәмис Латыйповның әлеге хикәясен татар әдәбиятына хас булган, хас булмаган сүрәтләрдә, алым чараларда язуы, шулай ук безгә ят булган жанр
кысаларына кертүе дә гаепләде. Үзенең дәлилләре нигездә сүрәтләнгән вакыйгаларның чын барлыкка туры килү килмәүгә, хронотопларның бозылуына һәм башкаларга бәйле нигезләргә тырышты. Игътибар итәсездер, үзенең дәлилләре җитеп бетмәү сәбәпле еш кына әдәби терминнар белән мавыкты. Харурны, Саспинусны, Триллерны, Декаданус, Бот романы һәм башкаларны гади укучы аңламаска да мөмкин. Ул моның белән мавыгып, безне шуларга төреп, әлеге әсәрне кире кагырга тырышты. Мин аның сүзләренең хаксызлыгын расларга тырышырмын. Соңгы елларда әдәби журналларда Рамис Латипов исеме шактый еш күренә. Журналистлар танылу алып, тәҗрибә туплап, әдәби иҗатка килә ул. Казанлылар журнал үткәргән хикәяләр конкурсында җиңүчеләр арасында булуы да каләм көчен сиземләргә мөмкинлек бирә. Кытай елгасы дип аталган хикәясе аның сүз фикер егәре, вакыйганы җанлы итеп сүрәтләү осталыгы белән хәтердә калган иде. Галифкар Камал театры үткәргән пьесалар конкурсында да Рамис призлы урыннарны берсендә улап алды. Аның киеп китмә дигән триггер комедиясе, гыйбрәтле вакыйга сүрәтләнеше, әҗәл һәм мәхәббәт кебек шартлы символик төшенчәләр, образлар аша ачылган фәлсәфи эчтәлеге белән җәлеп иткән иде. Һәм менә шушы инде әдәбиятка ныклы адымнар белән килгән егетебез иде журналында үзенең кире кайту хикәясен бастырып чыгарды. Әлеге хикәя чынлап та гадәттән тыш эчтәлеге, вакыйганың серлеге һәм сәерлеге белән җәлеп итә. Үлгән яшь кыз ләхет тактасы гына капланып күмелми калган кабердән чыга, өенә кайтып, ишек төбендә салкыннан туңып үлә. Башта укуны искәрти. Кешенең мәрткә китеп, яисә клиник улым кичереп терелүе, хәтта кабердә яткан мәетнең торып утыруы кебек сәер хәлләрнең тормышта сирәк булса да очравы турында һәм укып, һәм ишетеп беләбез. Беренче күренештә ата-ананың бердәнбер кызларын югалту ачысы сүрәтләнеп, укучы да әлеге сызлану халәтенә керә. Сыкрану, әрнү хисе исә аның ни нәрсәгә бәйле булуын беләсе килү белән үрелеп бара. Әлеге үлем сәбәбе тиз генә әйтелми, ә менә аның гайре табигый булуы каткан искәртелә. Назгөл ата-ананың бердәнбер кызы, яшь, чибәр, авыл халкы тарафыннан да хөрмәт ителгән, сөйгән егете дә аның үзенә тиң. Шуның өстенә матур җырлый, төрле чарларда актив катнаша. Соңгы тапкырында да көзге бал дип аталган чарада катнашу өчен төнгә каршы юлга чыга. Таң атканда су ташып мунчаяга һәм башкалар. Әнә шундый уңган булган кызга җеназа укыла. Аны җир койнына тапшырырга алып баралар. Моның ата кешенең акылы да, йөрәге, җаны да кабул итми. Кызын ләхеткә индергән Фарукның күңел хәләтен сүрәтләгән урыннарны тыныч кына укып булмый. Авторның осталыгын да күрәсе килә бу урыннарда. Атаның кызыннан аерыласы килмәүе, аның аңсызлык хәләтендә булып нидер сизенгән хәләттә авылдашына кычкыруын игътибар итегез. Синең кызың түгел шул ул, минеке. Шуңа да тизрәк тыгып куймакчы буласың җир астына. Каберне күммичә калдыруның һәм дини, янында килешәм гаепләүче белән, һәм кешелек кануннарына каршы булуын акыл тоя. Әмма атаның йөрәге җаны кабул итми. Үзенекен итү өчен ниһаять ул соңгы адымга бара. Алайса үзем дә киреп ятам. Мин дә күмегез. Колхоз рәисенең бу сүзләрен кире кагырга беркем дә, хәтта абыйсы Хайдар да җөрьәт итми. Билгеле булганча, якын кешеләрдә бер-берсенең күңел хәләтен, гадәттән тыш хәлне сизү тою бар. Моны ана белән бала арасында булуына татар әдәбиятында мисаллар китерергә мөмкин булыр иде. Хикәядә 80 яшьлек Хайдар карт та нидер сизенә. Аның зират капкасын ача алмый азаплануы, кул бармагын капкага кыстырып, аның кан тамып торуы, курткасын йыртуы барысы да укучыга эмоциональ тәэсир итә. Уку барышында нидер булачагын сиздерә һәм геройларның куркулы, икеләнүле хәләте әкренләп укучыга күчә. Хайдар карт бу турыда телефоннан да әйтергә тели, әмма үз-үзенә шикләнә. Гаять борчулы хәләттә йокларга яткан ата белән ананың төшләрендә бер үк хәлне, икесенә бер үк хәлне күрүе, кызларыннан ярдәм сорап килмерүен күрүе дә шуның бер чагылышы.
Салқыннан каты белгән кызларын иртәнге якта күргән ата белән ананың кичерешләрен автор уста психологлар чагыша сурәтли. Саташулы халәт, жан сыкрауы, әрнү, үркенү хисе Назиянең агылда язуына китерсә, инде кызның әтисе булган Фарук йөрәген тотып егыла. Яклаучы буларак мин хикәяне һич тә идеаллаштырмыйм. Автор ел фасылларын бутап җибәрә, гаепләнүче дә әйтте килешәм белән. Ноябрь булуга карамастан аның герое бака яфрагы эзли. Аннары яшел үлән белән бармагын урый. Үлем белән тартышкан, салкыннан ишегән кызның кайтуын сурәтләгәндә, ни өчен зиратка якынрак үй капкасын шакымавы, яисә өйләренә кайткач мунчага кирмәве кебек сорауларын да куярга мөмкин авторга. Ата кешенең зираттан ашыгып кайтып китүе дә бераз сайыр. Психологик яктан караганда, кызыннан аерыласы килмәгән ата авылдашларын кайтарып җибәргәч тә үзе генә кабер янында утырып калырга тиеш иде кебек. Әмма менә бу әлеге һәм башка сораулар ул әсәрне реализм нуктасыннан караганда гына туа. Бит автор сызлану фәлсәфәсен нигез итеп, саташулы халәт, аңсызлык кебек модернистик алымнар ярдәмендә яңа дөнья сурәте кудыра. Ул кеше гомеренең кадере һәм кыскалыгы турында кисәтә сине һәм мине. Кыз бала ясаган эш-гамәлләрне ата-анага әйтеп бетергесез кайгы хәсрәт алып килүен җанны телгәдәрлек итеп ача. Һәрберебезне Ходай биргән гомернең кадерен белеп яшәргә, мәгънәле гамәлләр кылырга чакыра. Әсәрне кабул итәргә яисә итмәскә мөмкин. Әмма аны укыган кеше бу хәлләрне озак вакытка күңеленә салып куя һәм үзе өчен дә гыйбрәт ала. Шул рәвешле, хөрмәтле казый, хикәяне бәяләп түбәндәге нәтиҗәләргә килергә мөмкин. Birden әлеге хикәя хәзерге әдәбиятта кызыклы эзнәүләр баруын, әдипләрнең реаль һәм романтик сурәтлелек нәширләрничә модернистик алым чараларга да актив мөрәҗәгать итүен күрсәтә. Икенчедән, автор яшәештәге аңлап һәм аңлатып бетерү мөмкин булмаган билгесезлекне сурәтли. Ул кеше гомеренең кыскалыгы, җир тормышының көтелмәгән сәбәпләргә бәйле булуы, тулы хакыйкатькә төшенү мөмкин түгеллеге һәм булар чыгарган сызлану, әрнү үкенү хисенә барып таша. Өченчедән, әсәрнең кабул ителүе укучының тарафынан әсәрне кабул итүне активлаштыру өчен, бәхәскә китерү өчен текстны махсус катлауландыра. Карагыз сез, кызның сөйгәненнән хәбәр килә. Аны төшенеп калдырырга мөмкин иде. Ләкин кызның сөйгәненнән хәбәр килүе каберне күммичә калдыруга билгеле бер этәргеч ясый. Хәйдәр картның төнлә телефоннан шалтыратуы, ләкин әйтеп бетермәве, ананың иренә көчле йокы даруы бирүе һәм аның йокыга китүенә ирешүе һәм башкалар булар барысы да укучыга эмоциональ тәэсир итү өчен һәм хикәядә сурәтләнгәннәрне кат-кат баштан акылдан уздыру өчен кертелгәннәр. Ниһаять, 4нче, хикәянең эчтәлеген асылда яшәү белән үлем арасындагы чик билгели. Ягъни Мәккә киткән кызның реаль тормышка кайтуы һәм чынлап үлүе. Монда мөһим урынны ата күңелендәге өмет хисе алып тора. Нәкъ менә өмет каберне күмәргә рөхсәт бирми. Өмет кызның кайтуына юл калдыра. Әмма кызганыч ки, ул төрле очраклыклар аркасында аның гомере өзелә. Гомумән, автор укучыны битарафтан чыгарып, сискәндереп җибәрә. Гомеренә, эш гамәлләренә игътибарлы булырга, фаҗигаләрне булдырмау турында уйланырга чакыра. Хөрмәтле казый, югарыдагыларга нигез итеп, Рәмис Латиповның кире кайту хикәясен тулысынча аклавыгызны һәм аның хәзерге әдәби процесста лаеклы урыны барлыгын раславыгызны сорыйм. Рәхмәт. Сораулар бармы чыгыш ясаучыга? Минем сораулар. Әйе. Шиктә реализм әсәре дип әйтәсезме, модернизм әсәре дип әйтәсезме? Бу нигездә модернистик алымнар белән байытылган реалистик әсәр. Сүз гаепләү ягыннан шаһид Хәбир Ибраһимовка бирелә. Рәхмәт. Мен алганда мин бу әсәрне укып чыктым. Менә мин әсәрне укыйм, миңа ошый. Башыннан мин укый башладым. Аха дип бардым. Аха яхшы яза. Егет молодец дип барам да нигә килеп җиттем менә шушы баланың күлемичә барткан җирләнмәгән моментына җиттем дә әтисе кайтып китә, баласын ташлап, нигә мәйет инде. Порталлар, авыл кешеләр китәләр. Шуннан соң минем бу әсәргә бөтенләй кәефем төште һәм бөтенләй генә рәсем иткәндә
Rüşeysek interес yuvalı. Ник дегенде, мұнда китап уже ялған. Егер де әсер дөреслеккә құрылмаған екен, егер де анда ялған деген шектер сенсацияға, шаққа тризмға құрылай екен, мен ол әсерді әсер деп санаймын. Оқып өтеміз. Тілінде матур, небірлері бар, бүтінсі яқты сүрекке шығарда бегейбет, әмі дәлекіне шу ялғаны көргеу, мен әсерін қолдан тұқтадым, һәм мен тарқадым. Ondan sonra bitince barra gerek mesela direkt yandan ahırına kadar okup çıktı. Bakın. Ben buna katılım koydum. Ankara'da bir geyret yazılgan. Ondan sonra bir ağırlık oldu çünkü yalğanlar kılınmış. Bu eserini okul metnini tügülleyen fikirler. Hem şundan sonra yine bunun çıksın gibi buna balasını alıp neyini alıp neler kız balanı kullarga alıp neler şeylerge alıp neler degende nişikinde etkisi olarak komşu kileriz ona. Anlamı koyuyor. O bit mine bugün günde mine balası ölgen o bitinde şu avul halkının, avamının ihtiyarına bu sınıfa teyir. Anda alıp biteler o balasını iki tügüleyim. Onu jirliler, motorunu ettir. Kişiçe, Müslümanca jirliler. Hemen çektir. Takta aslına salıp kaldırırlar, miskendim. Yani kaybedip dediler, bu şıkırga salıp kaldırırlar. Balasını şıkırga salıp kaldırır, anasını satayım. Hep aytıp iyinde yatağı tuş görüyor. Ben bunu anlamayayım değil. Bu prosto vahşilik bu. Vahşilik, onu bilmiyorum. Eğer sen bu kadar uçuna yakın iken, sen onu alıp varmanda nige, kaldırıp bir iki günde, ekspertlerini çağırır, patoloji, anatomdan çağırırlar gerek. Tekşirge gerek, bala belki çınap da ölmegendir. Qaraba gereken bu ibarlarını yazganda bütün ibarlarını bulağa gerek. Ondan sonra yarattığı Filşanın birleşmesini paradım internetten. O Filşanın birleşmesi ne iken, birisi iken o. 1962 numara formülü bilen ölüm tanık ne verirler, birleşmesi verirler. Filşanın bilgen iyi var, lakaleti var. Ansın, ders yasansın. Belki mapansındır. Yansın da tekşirdim. Ondan sonra bir kadar tekşirdim. Ne uzun, peki matematikada değil, yumuşak. Kesinlikle matematiğim gitme şarap oldum. Adıyorum, ne yapamadım internetten. Mekan internetten ettim. Sarıya ben asistanım bulmamaktan, yani işi varım. Ben reis malayı olmuş, beni çağırdılar. Şu an kadar ben katınga şaltıratıp sanattırdım. Niçe sebep bu kız? Yüzde yatkan, evet, maçıda yatkan. Ben niçe sebep bu yatkan ile kabirde. Niçe bu kayıtırılıp çıkan bir anlam. Neresiz kararız, ben sonra çağırdım. İlten geçiydi de bala, bana şu kız balaydı, maçıda isteyip üle. Bu devlet yarım, ondan sonra bu şulkunda ilkten geçiydi bulgeç bizde gadat boyunca, Müslüman dini boyunca, yani bir kız, yine bulgen meyitini bütün kişiler, yat kızlar, şulkunda kurmuyor. Buna kurma vakit tutuyor. 30 saat vakit tutuyor. Şundan sonra 30 saat vakit geç, alıp biteler olanı hem o anda daha 18 saat yatar. Bu 18 saat yatıp neden durup şu şepardan turup kabir tügül. Bu kabir neyse eken dik azansız. Bu kabir tügül. Bu çıkar. Anı çıkar salıp kaldırırlar. Kabir ol. Müterlik kalar. Hatta koyup kaldırırlar. Dua kılar. Ne o kabir bular. Bu kabir tügül. Bu çıkar salıp kaldırırlar. Hem bala payda 18 saatten sonra ne bileyim. Ben hiç isen payda ol ne bileyim. Anlamıyorum. 48 saat ölüp yatağa tügül. Şu kız 48 saatten sonra bu merkez gitken kız uyanır. Bu gacet kız. Buna bir kimde? Şanlıkta bu verirdi. Şanlıkta bu. Bana indi bir günde jürek etmez. Enisinde aların motorizasyon verirlerdi. Yani kilişen bu paydadan en iyisi de hiç kuvvetliğinde düzenmezler yine travmasyonu yazmasın anda birisi infarkt alır, birisi ikincisinde akılına gider, kesinlikle koşular. Bu kadar paydadan kişi isen kolarak geçti bu eteniz. Bu etenisine şu kadar indi bu bala üzerine bilen şu kadar payda getirir, tirilmezse gider eteniz. Bir iskat çıktı buraya bir, Hakim Salimcanov деген bizim bir rejissör var idi. Bu Marcel Salimcanov etisiyim. Bir bizim Tatar dramaturgu piyes yazgan. Anda 70 kişi öyle, hem 71'incisi geroy. Üzerine ötelesi oldu. Adam. Bu bir de sahnede bir cümle kalmıyor. Bir de söyleyip öteler. Şundan sonra indi o, buna birer çocuk piyesini Hakim Hakim'den sonra indi. Ne diyeyim? Nu okudun musun benim piyesini? Yakşı mı diyor? Bu piyesin eybet, yakşı yazmasın degen. Bu kadar tragediyini bizim Tatar geleneği kurtarı alması gibi. Şu an göre bu senin eserinin de bizim payı okuşlar kurtarılması mümkün. Ne onun fikri şu. Hürmetli Qazi Urusna aytdingiz. Mana gayib Levşi yagından şahit bulgan her bir
Кыбыз сұраулар қойды. Мен осы сұрауларға міне былайырақ жауап берер едім. Өзім шығышында айттым енді. Мәртке кетіп тірілген кішілер, шулай енді хатта қабірге солғаннан соң уянып тұрып отырушылық кішілер турында мұққан ишеткеніміз бар. Әнеге маңа ғажапленерге бұл бірден. Екіншіден, ләхет тоқтасын қойғаннан соң ота кіші қабіріне қалдырып кете, бұл нейдір қанунларға қарсы келуі бар біз аңлаймыз. Лекін екінші жағы бар бейт. Ота кішінің көңілінде қызының нендейдір көзге көрінмеген жіптер білен аның исәндігі турында көңілінде халет тудырылады. Әнеге маңа ғажапленерге шулай бұлырға мүмкін деп қабыл етейік. Әнеген әлгі қояғы тұрмышта шулайға бұлырға мүмкін деп бір тұрмышқа бір шынборыққағына елендіріп қойтырабыз. Сүздет бара, ешеу қан өлім көбей, шиттеш халетлерде генісбетлі, оны сәнғати олымлар білен оқушыға тәқдим ету. Оқушының авторын тілегі сескендіріп жіберу. Ешеу, өлім, ол шит бір мезгілгіне ол. Сен оқушым ешеуінің қадырын біл. Ол бір иқтибарлысыз қызының нендір оштынулы халеті, түлі қойтқан, ертеңге енді мұнша өлгірткен, отаны дұқыдан тұрған жол мұншаға кіріп кеткен, істейіп, өлген бұсан еріндейі мәрке кеткен, бұл өзі өкпет ғажап. Яғни бұл шырақта міне отанның көңіліндегі әлігі сезу халеті мәйітіні көндірмей. Әсіне шылай қобылы, оқушы үшін бұл, уяну үшін. Eğer de meyitini kundurmayı için sizinden de sözü yok. Bu meyitini kazanını kundurasın ki mesela ilginde balda zekne dursun şurada belki başka şeyler bulunur. No, ben anlayayım. Yanlışlıkla şu şekilde anın kızını paylaşmak gerek. Ben anladım. Yanlış için şu şeyi paylaşmak gerek. Ama da lakin bana bu bilgin atasının şöyle kullanışı o tek paylaşıp biter forum. Bu şimdi eğer de kılıç şöyle çıkarda salıp kaldırırken bunu koyayım şunda oturup atıştı bunu. Kapatır atıştı bunu. Ben şöyle diyorum. No, mında iki degan eyberler. Yok ise dürüst etkende bu kurulgan ben şu eyberge etip duramıyorum. Sensasyaya kurulgan bu kurulgan şu şeyge şapkatrizm var. Ben anladım bu eyberini. Ben geç vakti özünde şu dirada reviske böyle yaratadı televizyonda yaşadım. Zaten sensasyonla birlikte bizim şöyle galiba direkt bu kronika bu. Ben kronika olabilir. Bana eftikinde tigre bulgan olayakanda bunu boşluk iskenden tigre iskenden her sebat sayın bir tutarlar diye kriminalin yine. Ben şu şimdi eydir bu dürüst etkende. Ondan sonra yanında yazasın, bütün avul yılgan değilsin. Ondan sonra tamam kalırsın. İki takım kumda takan avul yılgan. Bunda avuldan tükür yıl pisayı. Bunda indi bütün nice yılgat iş, Respublika bunda. Bütün giriş yılgat iş. Bunda bulgat iş ismiye, bunda bulgat iş patoloji anatım, bunda bulgat iş prokuratura mu? Bu bütün şapa bu. Anlıyorsun musun? Yok mu? Ben bu evlerden anlara gerek. Bütün avuldan yıl bütün Respublika yılgat iş buna. Şöyle bir sayı iş mi? Потому что bu şapa, bunda evler bulamıyor. Hem bulgan şartta da ben şans bulmayayım. Buna kayıtlanışı şu eserinden başlatırlar diyor. Başlatmayınca namaz veriyor. Hürmetli qazı, hem gayipleуші яғынан шақытының сөздеріне қысқана жауап бірінші нәжімді білен. Бұны қойылған түп сұрау, яғни авторның оқушыға аның фикірі оқушыны сескендіріп жіберуі, сенсация жасау дегенірек ғайып ташлады. Ғайып түгіл бұл, маңа сүйінеміз біз. Çünkü şınlap da әлігі хикеге әйлене түрі оқушыларын сескендіріп жіберді. Хамне бүгінгі отырышқа қойылуы, үзуі бұл хикеенің ешерге құқықы барлығын раслый. Жүздеген оқушы оқыған, жүздеген оқушының яқылап ейсе қаршы келе фикірі бар, қайбісі қозғатыр жіберген. Иқтибар теге соңғы уақытта шыны бір фикір бар. Бүгінгі заман оқушысы теге көңіл қатылығынан іспетілер. Сыпырғанны деу түгел, ұсталылықны, Отылықны, қырғилықны, құрқуыны қабыл ете бүгінгі заман оқушысы. Авторыбыз біздің, құрметті Рәміз Латипов, нақ шуңа жауап береді. Әйе, біз бұл әсеріне шыннан да ешерге хақлы, татар әдебиетінде бұлырға хақлы деп айтабыз, ләкин бір істеме білен популяр әдебиет кештесінде. Бұл сұрауға білесіні жауап беру башқа бағасында кетіріп шығарырға мүмкін. Мен бұлай ғына деп едім. Популяр әдебият қысасына кіртіп қарау, яғни классик әдебият деп әйткендегі, шын әдебиаттан шеттеліп. Иқтибар тегіз, соңғы уақытта татар әдебияты әлігі массашыл әдебият білен элитар әдебиятны қазір негізді айырып та қарамай.
Біздің қазір массашыл әдебият deyip, yıllar boyu söylenip bilgen eserleri biz sahnelerge mindi. Mendegen okuşunun көңілінде құлады. Şu Zifat Kadirova hikaye povesi romanlarından kalep geri kalıp qara. Алар қазір аның 6-7 eserinin sahnede koyuldu. Bir жеңіл güne. Biz аны нәрсе қазір bu шын әдебият түгел деп кире қойғабыз міне. Biz анда шын булмаган дип белмәйбез. Керешенсә менә эмоциональ кешенең эмоциональ дулкынга кили торган, аның эмоциональ нәкъ менә шушы инстинктларына аңсызлык халәтендәге яки ички аң төпкелендәге халәтләргә генә йогынты ясый торган әдәбиятлар бар. Менә шундый. Бу очракта мин гаепләүче белән килешәм. Нәрсәсе белән? Чынлап та әдәбиятта менә аерым әсәрләрне бөтен укучыда укып бетерми. Ягъни әдәби әсәр ул билгеле бер катлам укучыга атап языла кайвакыт. Чынлап та бу әсәрне бәлки bizning realistik, romantik suretlilikka ham eserning oxiri bir elbet kırpayın rəvişində tamamlana turgan oxucu qabul etmez. Lakin mındı eserni eligi sızlanılı halatını yaratıp okugan oxucuları biz var iken, ularning bahasga ulanуга ketire iken, ol öz maqsadına erişken dep sanayım. Hazır söz gayiplenişe Rəmis Latipovqa berilä, ol sizin soraularyňyzga jogap berir, hem bir nəsələrini tөгəlləb gider. Rəhim etiniz. Birincisi, bunda по пунктам романтикалаштыру deyip ayttılar. Bunda романтикалаштыру bir ne deydi yok deb ойлаймын. Нешеген романтикалаштыру bunda bola alsan, bunda ölümнің қорқыныш әйбір болуы ayttılar. Bunda ne deydi романтикалаштыру? Hem mine min kilişem түгел, bu haqda indi benim yaklauşum tuttu. Bunda benim şəhətəgə meni gayipləgəndə nindidir tege gromki frazaları bilen, motor şunday sözler bilen, edebiyat teoriyasındagi şunday sözler bilen meni bu eser işqaşmagan degan sözlerini şunday sözler bilen aytırga tileyler deb sanayım men. Men bilen kilişmeyim. Xabir İbrahimning so'rovlari bo'yicha kelganda siz hurmatli g'ayiblovchi har multfilmni yoki filmni qaragan sayin bu durust tugul deb o'tirasizmi ekran qarshida? Belgili bu adabiy asar. Bunday agarda u adabiy asar bo'lmasa, unda dokumental asar deb yozib qo'yilar edi. Shunga ko'ra bunday hal bo'lmagan deb aytib o'tirib, ul Titanikni qarag'achdan Ravza o'lmagan bitindil deb aytib o'tiruv bilan bir deb sanayman men. Hem bunun bilan hech kimga da kelishmayman. Belgili aytdim, tag'in bir aytam, bu adabiy asar. Hem tag'in bir Xabir İbrahimga siz menim de shunday fikr qoldi. Sizning tege qayg'ili kishilarni ko'rganingiz yo'q oxiri degan. Kishi qayg'ili vaqtida elenindi butunlay aqlga siymaslik amallar qila. Shunga ko'ra tege ul nishlab tashlab qaytib ketgan degan aybirini kişinin uyunda mesela onun ağır halde xotini qolgan. Belki ul onun kisakisine tushgandir. Shunday hal buluğu var. Yoki onun mana masalan ultiga qizi yana tushib qaramoqchi bo'lganda to'xtal deb o'zini qo'lga olib chiqib ketgan. Turli hal buluğu var. Ham kishi shunday qayg'ili vaqtida butunlay logik yoqdan qaysi vaqtda anglatilib bo'lmay turgan amallar qiladi. Hem şuna ko'ra men uni o'qishi huzuruna qoldirdim. Datlar butala degandan, datlar butala deganini siz ko'rgansiz, boqqa yafrag'an avloni topmadi degan aybirini shulay eshitmagansiz. U bir jumla edi garchi, siz sizdan o'qimagansiz. Kishining mana masalan qo'li kesak og'irtgan, uning boshina suga shunday boqqa yafrag'i yopirga kerak deb qori yo'q. Bunda bir nendey narsa da yo'q. Ne ishim bo'lmagani belgili. Ham ko'z shulay turli shakilda yilda sayin bir turli ko'z qabatlanmay qo'ysa vaqtda qorli kela qo'ysa vaqtni nendeydir. Bunda shu haqda aytilgan. Bu alanda qor birinchi qor yog'ag'ina. Demak, hali u ko'z shog'ishtirmasa jil kelirga mumkin. Tag'in bir narsa. Siz aytasiz buni shiqir deb. Biz bir qachonda siz aytasiz kishini jirlab qo'yg'achqina qabrga aylanadi. Biz hozir sizning fikringizcha bulay deb yozarga tegishingda bu kishini shiqirga qozidilar, ham qabrga ko'mib qo'ydilar deb. Shiqir qozidilar, ham qabr ko'mib qo'ydilar deb. Biz betingda ana qabr qozi deb aytamiz. Uning boshlang'ichi oxirgi natijasi qabr bo'lg'achdan bag'ana shiqiri tugul betingda.
Шұқыр ол шұқыр итеп қазылған әйбер. Мұнда аңа битинәне қабірге қазылғандар. Һәм аның нендейдер қабірінің аның шулай ук үзенең билгеле бер формасы бар. Әгәр дә сез аны беләсездер дип уйлыйдым инде мин. Һәм мондый хәл була алмый дигән әйбердән чыгып әйткәндә, мондый хәл минемчә була ала. Мондый хәлнең чөнки мәсәлән ул башка очракларда да билгеле. Мәсәлән, минем үземнең безнең туганыбыз Нурый абый дигән кеше, аңа үлем, хәтта үлү хакында безгә туганнар гаиләсенә инде килгән үлем турында үлгән дигән кагазе, чөнки ул чокырда күмелеп калган булган, күпмедер вакыттан соң чыккан. Аны үлгән дип уйлаганнар, ул үлмәгән, сугыш вакытында булган хәл бу. Шуңа күрә мондый хәл була ала дип әйтәм мин. Һәм сез үзегез әйтәсез монда, мин моны укыгачтан жәлли башладым дисез. Үзегез әйтәсез, укырга яраксыз дисез. Үзегез әйтәсез, жәлли башладым дип. Жәлли башлаган икән, мин максатыма ирешкәнсез. Мин максатыма ирешкәнмен, димәк. Сәгатьләрне санавыгыз да сезнең дөрес түгел. Сез башта әйттегез 18 сәгать дип, ахыр чиктә 48 сәгатькә әйләнде. 48 сәгать була алмый бит инде. Бу бит инде бер тәүлек эчендә булган әйбер. Бер тәүлектә 24 сәгать, хатыныгыз дөрес санамаган. 24-тән берничә чиктә күп була алмый 18 сәгать. Һәм шул көнне сез шул килеш шул көнне җирләнми дип әйтәсез. Татар монда ул хакта аерым бер ничек дип әйтеп бер бүлек бар. Һәм ни өчен ул шул көнне җирләнгәне әйтелә. Һәм без мондый хәлне шулай ук белеп торабыз әле менә. Теге кеше шул көнне үлә икән, шул көнне җирләнә, татарларда шулай кабул ителгән. Сез әйтәсез, ни өчен аны теге тотмаганнар, ничә көннәр буе нишләп аны әти кеше тотмаган дип, аңа билгеле бер басым була. Мулла тарафыннан дип әйтим инде, ул җирләнергә тиеш дип. Әмма кабердә аңа сүз әйтергә кыймыйлар. Әдәби әсәр ул бит инде теге аның формасы юк, шуңа күрә дә әдәби әсәр бит инде бу кирпич сугы түгел. Сез теге бөтен нәрсәне бер төрле булырга тиеш дип әйтәсез, бер төрле булырга тиеш түгел. Менә шуңа күрә мин ничек башыма сыкты шулай яздым инде, кичерерсез. Безне гаепләүчеләргә сораулар калмасын өчен әлеге хикәянең язылу тарихы дип әйтимме, аны язуга нәрсәгә тәрҗемә биргәндә әйтеп кит инде. Мин моны Татарстан районнарының берсендә булган вакыйгаларга нигезләнеп язылдым. Моны чын вакыйга итеп сөйләделәр. Аның бу әсәрнең нигезендә шундый бер чынбарлык ята. Һәм сез әйттегез, нишәп монда смилар килмәгән, нишәп башкасы килмәгән дип. Монда шулай ук моның кайсы елларда булганлыгы әйтелгән. Ул хәзерге заман булса бу билгеле мөмкин түгел хәл булыр иде. Элегрәк заманнарда бу мөмкин хәл булган. Нәрсә, нинди максаттан мин моны яздым? Язасы килде дә яздым. İçtimai әһәмияте. İçtimai әһәмияте, менә әдәбият, минем фикеремчә, әдәбият ул менә теге, менә шушындый гына булырга тиеш, татар ул менә шушындый гына булырга тиеш, тегесе генә булырга тиеш, монсы гына булырга тиеш дигән әйбер, гомумән иҗатта булырга тиеш дигән әйбер булырга тиеш түгел. Әсәрдән дә иҗтимагый әһәмиятлелек эзләү дөрес түгел. Юк, минем менә нәрсә өчен аның иҗтимагый әһәмияте бар әсәрнең. Мин тапкан, әгәр сез минем белән килсәгез, мин монда әйттем бит. Менә безнең заман шундый заман. Бездә хәзер без сирәк күрәбез үлемне. Балалар үлемендә бигрәк тә кеше гомере озынайды. Әби бабаларыбыз 90-га җитеп үләләр, Аллага шөкер дип әйтик инде. Теге гомер озынлыгы бездә Аллага шөкер. Шуңа күрә без үлем белән сирәк очрашабыз. Һәм шуңа күрә минем әйтүем иде, бу шул İçtimai әһәмиятен шуны әйтәсең килгән идеме дип кабатлап сорыйм. Кешеләрдә инде үлемнән курку, үлемне кабул итү не җиңәрлек иман калмаган. Шуңа күрә алар ислам диненең йолаларында инкар итеп каберне дә ачып калдыралармы менә. Шул иде минем соравым. Кеше төрле очракларда төрле рәвешкә керә. Һәм кешенең кайсы вакытны ни өчен тегеләй булай эшләгәнен аңлатып бетереп тә булмый. Һәм кеше кайсы вакытны шундый теге нәрсәдер эшли дә, мин моны эшләдем икән дигән шундый бер зур үкенү кичерә. Мин моны менә шушы, мин сезнең белән күп дәрәҗәдә килешәм. Һәм менә мин моны шушындый кешенең шушындый төрле рәвешкә керү мөмкинлеген күрсәттем дип әйтә алам. Менә мин теге ниндидер теге менә шушындый әйбер языйм әле дип башта ниндидер бер максат куеп теге
һәм шуны тормышка ашырам дип андай әйбер белән язмадым. Минем аны язасып килде, күңелем сорады. Ул күптән язылган инде. Өстәп кенә әйтим, яклап тагын дигәндәй бер генә җөмлә. Җәмәгать, нигә без һаман тормышта аңлап һәм аңлатып бетерү мөмкин булмаган хәл күренешләренең барлыгын инкар итәбез? Менә ата күңелендә, мисал өчен баласы үлгәннән соң каберен җиназаны капкадан алып чыгып киткән вакытта ул үзен аңлашмас халәттә аның артына йөреп бара. Чөнки 19-20 яшьлек кызыңны югалтуның ачылыгын тоту Ходай Тәгалә бер үзгә насыйп итмәсен. Зиратка баргач, ниндидер бер акылында икенче бер фикер туырга мөмкин. Кеше психологиясын аңлап бетерү мөмкин түгел. Язучы шуны башка яктан шушы сүрәтлелекне эзли икән. Biz de şunu kabul ettirmek işanı. Lakin biz sizni hem bizni barımızın da buzgatkan, siskendirip jibergen, soňky fikirleriňiz bitinde Allah'ı usal yaňgyrammy? Şulay bet. Başta usal түгел. Soraulар barmy? Gaýeplenip işige karata. Bulmasa men qazyga söz berem. Rahmet çygyş ýasawçylarga, gaýepläşilerge, şahitlerge hem taňlap oturuşylarga, begrek de авторга. Мында тирәнгә төшмичәгенә мин бары тик берничә сүзгә ачыклык кертәсем килә. Сүзләрнең урынлы-урынсыз куллануына. Әйтик, беренче җөмлә менә мондый. Бары тик абыстайның гына эмоцияләре юк. Эмоция дигән сүзне татар телен уйлап торганда алыштырып була микән? Була әлбәттә. Бары тик абыстай гына кайгырмый. Бары тик абыстайның гына хәсрәте юк дисәк, җөмлә әйбәт була. Чынлап та әйбәт була. Күзләрен ачар да дәшәр. Дәшү бар, индәшү бар. Дәшү чакыру дигән сүз. Индәшү име, эй, син кая барасың? Индәшү була. Ике сүз бу таламында. Күзләрен ачар да индәшәргә кирәк. Дәшү түгел. Кунакка дәшәләр. Индәшәләр, окликают. Урамга чыкты да абзарга кирип, үксеп шүгәләп җылады башта. Хәзер инде җылый да алмый. Кыймага аркасын тирәп тора таштай каткан. Мында аллахизмнар бар. Урамга чыкты ди менә. Абзарга кирде ди. Урамга чыккач кирде микән ул абзарга? Кирип үксеп шүгәләп җылады башта. Кыймага аркасын тирәп, кайсы кыймага тирәде? Урамдагы кыймага тирәдеме? Абзардагы кыймага тирәдеме тора таштай булып катырга? Менә монда име автор күз алдына китерми авторның кая жүргән? Каһарманның. Күзге балда чыгыш ясыйм дип, балда дигән сүз бар име? Балта дигән сүздән алынган ул. Татар урыска кергән. Балта, балда. Не бал дигән сүз бар теге име? Наташа Ростованың балы бар. Баллы бал була име? Кәрәзле бал була. Менә без бутыйбыз менә ничек менә шушы сүзне табарга, уйларга кирәк, авторга да уйларга кирәк, барызга да кирәк. Әллә күз белән хушлашу бәйрәменәме? Кыш белән хушлашабыз бит. Ну бал дигән сүзне мин кабул итәм. Сразу миңа бал кирәк, кәрәзле бар кирәк. Икенче дип дә язарга була. Аннан соң көзге балда чыгыш ясыйм дигән сүз әдәби литература өчен төшү, чыгыш ясый. Катнашам. Балда катнашам, балда да катнашам. Кичәдә катнашам булырга тиеш. Әти станциядән килеп алсын. Мин гел станция дип язам. Үзем әзерлим. Сүз мунча әзерләү турында вала. Мунчаны әзерләмиләр бит, ягалар. Мунча ягам. Әнисе дә әйтә, әзерләнмәдек бит без. Мунча ягып тормадык бит без дигән сүзне әйтәйин. Моның белән дә килешә алмыйм мин. Мәйтне күмү сүзе бик ешыш йөри. Мәйтне җирлиләр, җир куенына тапшыралар, дәфн итәләр, гүргә иңдерәләр. Никадәр байлык. Күмү дигән сүз ул татарда юк.
Татар ике әйберне генә күмә. Алтынын күмә, һәм үләксәне күмә. Заразы таратмасыннар өчен. Мәетне җирлиләр. Җир куенына тапшыралар. Гүр иясе итәләр. Гүргә иңдерәләр. Шушы байлыкны кулланырга кирәк иде. Ишек, мунча ишеге. Иштән бикле дияргә кирәк. Ишек бикле, тыштан биклеме? Моны җозак асканнармы анда әйтне? Ишек иштән бикле иде. Атасы тарта бит инде. Иштән бикле дигән сүзне иштәнне төшерергә ярамый. Фарук аны күтәреп урамга җигерде. Ясалма сулыш алдырырга маташты. Урамга күтәреп алып чыкты да мәетне имез сазга яткырып сулыш алдырамы? Аңлашылмый. Аны күтәреп урамга җигерде. Ясалма сулыш алдырырга маташты. Анда сәке булды микән? Тапшан булды микән? Күз алдына китерү мәсьәләсе монда бит язучының. Әверелеш дип атыйм мин аны. Кеше әсәрне язганда әверелергә тиеш, превращаться. Мәсәлән, тарих әсәрдә язганда һәм башкаларда име. Чөнки ул аны күрергә тиеш. Ничек инде үз кызым белән хушлашмыйммы? Ничек инде хушлашып була бит, өйдә дә хушлашып була, булай да хушлашып була. Ничек инде үз кызым белән хушлашмыйммы дип аңа җавап бирәйем. 20 бит. Ике ир назлы гөлне ләхеткә урнаштырды. 3 кеше урнаштыра. Мәетне 3 кеше урнаштыра. Иң якын туганнары 3 кеше ләхеткә урнаштыра. 2 кеше түгел. Менә монда да теге традиция, монда да жарый, тегеле дә жарый түгел. Бар традиция дигәндә бер аны сакларга кирәк. Мин әйтмим, син традицияларны җимерергә маш талантың белән име. Ләкин менә инде закон итеп кабул ителгән әйберләр бар бит. Бу инде деталь әйберләр инде булар, ләкин бик важный әйберләр дип әйтергә кирәк. Фарукка кызганыч булып тоелды, тегендә ләхеткә куйгач инде. Әллә кашан кызганыч бит инде. Үлгәчтә кызганыч, бу җылыгына кызганыч булды. Менә хәзер ләхеткә кирттек тә аңа кызганыч булып тоела. Ышандырмый бу әйбер. Битен ачты ди. Ләхеткә иелеп битне ачу ул шактый кыен эш. Тезләнеп монда име. Аннан соң бит әле ул кыйблага каратып яткырыла мәет. Ирләрнең берсе кабердә басып торган иргә төртте. Мин аны күз алдыма китерәм. Анда 2 кеше бит инде, име, кабердә. 2 кеше, име? Ирләрнең берсе, димәк, 3нче кеше булган. Берсе кабердә басып торган иргә төртте ди. Üstəgə kişilər türtdümü, iri türtdümü, әлlə jənəşəsindəki kişi türtdümü. Şulay olğaç qəbirdə irilərinin birisi basıb turğan irgə türtdü. Anlaşılmıyor, logikası. Malayının ziratqa kadar yugurub kilirgə xəli jitmədi. Atlap gitti. Mənə mında da imi xəli. Hədikte anan atlap barıp tınışkına atlap barıp gittim iken deyinde ol evet. Ziratının işiğinden girmedi. Kıyma aşağı urmeledi de sikirip düştü. Kopkasadır belki. Kopkadır anda. Ondan sonra xəli bitken kişi jeltkine teginde sikirip minip gitem iken. Xəli bitken bitinde anın bolanın imici göre. Söz eyrəsiz şəqqaş əйтімінде xəbər aldanırak gelgen bulsa, kümbişi qaldırırlar, bütünse aqlanğan buladır. Xəbər aldanırak gelgen bulsa, qayta, jigit, qayta. Qədər şaqlı, tikli, xətli degen əybirlərini bu tiyyiz. Bir sen ağına tügül, bütün yazıçılar qadamında oturğanlarda. Qədər şaqlı, tiklim, xətli degen əybirlər var, iyi mi? Mənə şuna gerek bu tamasqa kerak, şul başqalar üçün ixtibar ettirişin deb yazğanmıdı. Qadar degan söz ko'lam. Şul qadar ko'p jeydi, şul qadar xalq ko'p jeyilgan, tog' qadar zo'r, ot başı qadar oltin, shisha bo'g'ozina qadar to'lgan edi. Ko'lamni anglata. Shoqli tugul. Şul shoqli ko'p jeygansin tugul. Shoq vaqtni bildirdi. Vaqt zaman, jüler şaq, balla şaq, ul şağında telefon yok idi. Tiklim, ülşep bulmuy turgan düşünşe,
шул тикле дә ахмак, шул тикле дә гүзәл. Хәтле, аралык, хәт, шик дигән сүз. Хәттин ашма. Аралык, шик, хәттин ашма, арттырып җибәрмә. Кояшка хәтле, күпергә хәтле. Булай ярыймысың инде Хәйдәр абый дип сорады бер ир. Ярый да инде, нишләргә? Кулын сугып эшләтергәме? Аңламадым. Валлаһи. Кулын сугып, ниме? Каберне ачык калдырырга ярамый дигән сүздә име нәрсә нишлимсең инде име ярамый да бит инде кулына сугып эшләтергәме? Нәрсәне эшләтергә? Ничек эшләтергә? Ярый син ашагандыр. Шулай булгач әйбәт дигән сүз. Аннан Хәйдәр абзый жүгерә. Хәле беткән карт 80 яшьлек карт иде, менә мин дә гыжлап утырам име. Жүгерә ул име? Һаман жүгерә. Җиңел итеп күтәреп алганнан соң уңайсы. Ул редакция хатасыдыр инде. Уңайсыз туры килде дә, имам бармагын шартлатып кысты, хәлсез карт тимер капканы язганмын. Хәлсез карт тимер капканы күтәрә име. Җиңел генә күтәреп алганнан соң бармагын кыстыра. Ни өчен Фарук басу уйлап авылга кайтып бара? Теге Хәйдәр килде бит инде, име? Каяндыр чыккан ул, име? Монда бу зират, монда басу, монда авыл дип күз алдына китерәм хәзер, име? Ни өчен ул басуга барып төшкән? Ни өчен аңлашылмый, күз алдына китереп булмый бу картинаны. Мөнкир белән нәнкир дип яза автор. Алай түгел бит. Мөнкир белән нәкир. Дин әдәбиятында мөнкир белән нәкир. Нәнкир дип. Аннан соң син язасың, юмылып капкага таба жүгерде. Сезнең диалекттер ул бәлки. Юмылып капкага таба жүгерде. Томырылыптыр бәлки. Томырылды гына име. Аннан соң кадакка 80 яшьлек картны кадакка эләккән кием куркыта алмый инде җегетләр ул бит дөнья. Шандырмый бу. Акылдан шашкан дип язасың. Акылдан шашмыйбыз, акылдан язалар. Менә буны түгел белегез сез. Шашкан гына. Шашкан, ул шашкан. Акылдан шашкан түгел, акылдан язган. Дип түгел дөресе белән. Куймаска телефон трубканы турында сүз бара. Куймаска иде диде хатын газаплы тавыш белән. Менә бу төшү әдәбиятчылыкны сизәм мин монда име. Ни газаплы бит инде ул. Хәлсез тавыш белән миндә ни име газаплы икәнлеген син бирергә тырышасың име. Ул төшүлек килеп чыга. Фарук киенергә дип өстеннән юрганын алып ташлады. Киенергә дип име. Менә монда да юрганны алып ташлыйлар, аннан соң әле бит элгешкә киләләр, нитәрә име аңлашылмый бу. Менә күплекне бик кулланасыз. Ул урысчадан ниме? Мәсәлән, брюки, шалбарлар дип тәрҗемә итәсез име? Ашкина, күзлекләр дип тәрҗемә итәсез. Волосы шәш име? Кунаклар киттеләр дип сөйләшәсез. Кунаклар китте булырга тиеш. Кунаклар китте. Туганнар кайттылар түгел, туганнар кайтты. Күңел күзен күрмәсәм, аңгай күзе бутак тишек ди. Зөләйха күзләрен аша түгел. Аны тәрҗемә итүче шулай иткән. Зөләйха күзен аша дип аңа инде Низамов тәкъдим ясаган иде. Хатыны куркуыннан тилереп җылап җибәрде. Бу редакция хатасы, автор хатасы. Илерепме, әллә тилерепме? 27-нче бит. Аның шул чүпрәк аша типкән көчсез генә тавышын ишетте дә инде Хәйдәр. Уйлап карагыз әле име, чүпрәк аша типкән көчсез генә тавышны Хәйдәр ишетә аламы икән, юк икән? Мин әйтәм. Бу гөнаһың белән як дөньяда ничек яшәргә кирәк? Нинди гөнаһ? Хәйдәрнең картының бернинди гөнаһы юк. Менә шушындый вак-төяк әйберләргә бәйләндем мин инде хәзер казыйны сүзен алам. Татарстан Җөмһүрияте Язучылар берлеге һәм Идел журналы исеме белән Казан шәһәре 2021 елның 9 сентябре
Идел журналы каршында оештырылган әдәби суд утырышы Казый Батулла катнашында Рәмис Латиповның кире кайту исемләнгән хикәясенә карата кузгатылган әдәби эшен тикшерде һәм түбәндәге карарны чыгардык. Бу бәхәсле хикәя булып килеп чыкты име, ләкин автор ни кадәр генә кире булса да, кире халыклы булса да, име тәкъдимнәрне истә тотар дип уйлыйм. Ул суына дөрес дип кабул итәсең аны кайчыракта име. Чөнки барыбызда да булды бу хаталар, барыбызда шуны кичергән кешеләр име. Миңа калса, шушы менә җентекләп шушы әйберләрне багып чыкканда име, яклаучың белән бергәләп име, хикәяләр җыйнына кертергә кирәк дип саныйм. Дигән карар чыгарабыз. Тамам, шу киш белән суга диелгән. Курыкмагыз. Безнең Хөкем чыгару әллә ни авыр түгел инде. Анда яклаучылар бар, тәнкыйтьчеләр бар, тәнкыйтьләүчеләр. Алар күп эшләделәр. Минем эшем бит аларны игълан итү һәм тел мәсьәләсе бик җитди. Бигрәк тә башлап язучыларга бит. Без барыбыз да шул үттек, наданлыкны үттек. Шуңа күрә мин аны име тулысы белән укып чыгарга булдым. Ничек акларга булдыгыз? Акларга? Ну, аның гаебе юк бит. Ул бит эзләнү нинде? Ул экспериментируй. Әдәбиятта ул эксперимент дигән сүз име рөхсәт ителә. Гомер буе эксперимент ясыйбыз мәсәлән иде. Аның кайберсе бик уңышлы була, кайберсе уңышсыз була. Мәсәлән, әкренләп үзенең хаталарында аңлар, әйтелгән сүзләрне дә әйбәт кенә язучы булып китәр. Чөнки тормыш үзе өйрәтә. Инде кул төшереп анда мине тәнкыйтьләр дип ул ташласа, инде ул язучы түгел дигән сүз. Һәм аның китүе әйбәтрәк. Әгәр дә менә хәзер безнең тәнкыйтьне кабул итмичә бөтенләй кабул итмичә шушы хаталарын сакласа, ул язучы була алмаячак. Чөнки анда ачыктан-ачык хаталар бар. Тел мәсьәләсендә әйтик, сюжет мәсьәләсендә, фәлсәфә мәсьәләсендә, шаккатризм мәсьәләсендә, кеше шандырмый торган урыннар күп анда иде. Мин аңлыйм, сомнамбул дәрәҗәсендә килеп җиткәндә инде кызны салкын гүргә калдырып кайтып китүләрен име. Ләкин ул сомнамбул дәрәҗәгә килеп җитмәгән кеше бит. Сомнамбулда бу нәрсә эшләгәнен белмим. Шуңа күрә, мәсәлән, җегетнең кайтасын алданрак әйткән чиракта, ул аны күммиләр бу чиракта. Ләкин аның янына китеп, мин дә риза түгел. Ул име рәхимсезлек. Ул менә име кем әйтмешли, мәйет булса да кызганыч бит. Мәйет булса да нитәсең, шуңа ата кайтта җоклай инде хатынын кочаклап. Яки ул алагизм бу. Авторның үзенә генә әйтергә теләгән, ләкин әйтелмәгән берәр сүз калдымы? Менә әйттем бит. Сомнамбул дәрәҗәсенә китереп җиткәргә кирәк иде аны. Шуңа сол акланыр иде. Нәрсә, бөтен нәрсә турында язып була, ләкин ышандырырга кирәк. Ышандыру кеше таланттан тора, язучының талантыннан тора. Әллә инде уйдырмалар бар кеше ышандырмый торган. Бигрәк тә тарихи әсәрләрдә. Монда тарих юк. Менә тарих романнар язучылар теге чорга барып төшмиләр. Моннан карап язалар тарихны. Әтегендә төшеп язарга кирәк. Һәм аралашып, шуннан хәбәр бирергә кирәк, репортаж әдәби әсәрдә. Шул вакытта кеше кешене ышандыра. Ышандыру кеше менә нейне? Альдебаран йолдызлыгындагы Федотовның фантастик хикәясе бар. Ышандыра бит. Альдебаранда булмаган бит. Димәк, әле ул анда барып төшеп тә әйбәт әсәр язмаска мөмкин. Әүрәлеш кирәк. Менә әүрәлеш дигән сүз ул превращение дигән сүз. Менә язып утырганда шуның дөньясында җырларга кирәк. Мин башта судка, казыйга ышанычсызлык та белдереп караган идем бит инде. Миндә шундый бер шик бар иде.
казый һәм гаепләүчеләр, алар бөтенесе бер теге оештырылган бергә оештырылган түгел микән дигән шундый шик бар иде. Әллә шул теге отвод белдерүем ничектер тәэсир иттеме шунда, әллә инде яклаучы бик яхшы эшләдеме, әллә инде теге гаепләүчеләр дә бик гаепләргә кыймадылар ахрысы. Мин җиңдем, шул сәбәпле мин җиңмәсәм югарырак инстанциягә шикаят белдерермен дип тора идем. Икенче инстанциягә минем белүемчә инде гаепләүчеләр дә шикаят белдерергә җыенмый, гаепләргә дип. Гәрчә гаепләүчеләрнең берсе бу әсәрне юкка чыгарырга дигәнрәк фикер әйткән иде, җир йөзендә булмаска тиеш андый әсәрләр дип. Яклаучым минем бик көчле булып чыкты, ул шулкадәр яхшы итеп яклады. Мен хәтта үземнең шундый дахи әсәр язганыма ышана башладым. Һәм гаепләүчеләр дә шундый итеп гаепләделәр. Аларның әйткән шундый авыр, күңелнең нечкә җепләренә тия торган, шундый бәгыргә кадала торган шундый энә кебек сүзләре артында югары хисләр, тирән ихтирам һәм хөрмәт чагылып ята иде, сыман булып тоелып китте шикелле миңа. Җиңүне ничек бәйрәм итәсен мин әле белмим, әмма монда килгән бөтен кешеләр дә алар канәгать калдылар ахрысы. Ничек итеп бәйрәм итермен? Тагын берәр әсәргә тотынырмын дип уйлап торам инде, шушындый жанрдагы минем андай язылган әсәрләр бар, журнал редакцияләрендә ятачак мише кайберәүләре. Бәлки шул кешеләргә төртеп күрсәтермен менә бу суд карарын. Сез юкка чыгармыйсыз, менә күрдегезме дип, бу минем өчен бер нәрсә булачак инде шундый. Суд карарын бастырып алып, тотып йөрермен һәм йокы бүлмәсендә аяк очына элеп куермын. Уянып киткән саен карыйм да, кара әле нинди шәбәсәр язганмын икән мин, хәтта әдәби суд яклады дип уйлап куанам.